Татар авыллары эшмәкәрләре Казанда. Бу көннәрдә бөтен Россия җыенына 40 регионнан 500-гә якын кеше бизнес вәкилләре килде. Эшмәкәрлек авылларны саклап кала алырмы? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, шунда бу көннәрдә Казанда кызу һәм сезнең өчен дә һәм гомумән менә татар авылларының киләчәге өчен дә менә бу чара бик мөһим дип уйлыйм. 9-нчы җыенга Россия төбәкләреннән 40 регионнан 500 якын фермер эшмәкәр, татар эшмәкәрләре җыелды. 5 менә секцияләргә бүленеп эшләр дәвам итте. Аның берсе әлбәттә татар авылларының бүгенге һәм киләчәге. Бу бик актуаль тема, стратегик тема. Һәм башладык бу эшне без шушы фермерларның ничек итеп хәләл көчләрен, эшләп тапкан малларын шушы авылның яшәүшенә, аның мәдәниятенә, рухи халәтенә, балалар тәрбияләүгә кертүләре турында зур гына фикер алышу булды. Бер ягы, икенче ягы, мен бу майданны атар идем татарның милли университеты дип. Чөнки бу майдан шушы социаль субъектлар тарафыннан җыелып, татар тормышында булган проектларны уртага салып сөйләшеп, аның иң яхшы матур модельләрен сайлап алып, башкаларга да җиткерү. Ягъни кооперация системасы буламы, ул органик нигездә үстерелгән азык-төлек, хәләл азык-төлек сату буламы, ул безнең бигрәк тә менә этнотуризм, агротуризм, экотуризм дигән темалар хәзер эчке туризм темасы зурдан күтәрелә. Булар барысы да татар авылларына кагыла һәм татар авылларының бу проектларны алып баруда зур мөмкинчелекләре бар. Авыл içindәге җир ул иң чиста органик үстерә торган, азык үстерә торган җир бүгенге көндә. Моны безгә бал кортлары хәбәр бирде. Узган елларда икенче яктан килгәндә этнотуризм, агротуризм дисәк, безнең татар авылларының күпсенең тарихлары языла, мәдәнияте, музейлары булдырыла, һәм бу нигездә без үзебезнең этнотуризм проектлары бар. Башкортстандамы, Татарстандамы, Ульян өлкәсендәме, Оренбургдамы, Башкортстандамы, бар җирдә дә бу проектлар әкренләп кенә тернәкләнеп эшләп килә. Аларның үзара коммуникациялары. Эшчәнлек турында әле аерым без сөйләшербез. Менә шуннан да монда бик мөһим мәсьәлә яңгырады. Бары тик эшмәкәрлек кенә төп игътибарны җәлеп итмәячәк. Монда эшмәкәрлектән тыш, әле исемендә дә бит татар авыллары эшмәкәрләре дигән. Һәм менә сездән сорыйсы килә. Шуннан да миллилек бу очракта нинди роль уйный? Рима ханым, нәрсәләр әйтә аласыз? Мин үзем авыл хуҗалыгы җитәкчесе буларак, менә безнең авыл хуҗалыгында җитәкчелек буларак бөтен нәрсәләр бар. Техникларда бөтен нәрсәбез бар. Ә менә авыл халкына гырыф-гадәтләр, без татарларны саклар өчен үзебезнең гырыф-гадәтләрне сакларга кирәк. Гырыф гадәтләрне ул безнең балалардан, мәктәп балаларыннан, бакчалардан балаларга бөтен гырыф гадәтләрне аңлатып, аларга авылларда калырга, саклап калырга кирәк бөтен нәрсәне. Эшмәкәрлекне бүген гомумән алып бару авырмы? Сез нәрсәләр уйлыйсыз? Менә шуннан да хәзер бит инде төрле яклап, шул кагаз эше булсынмы, ул дәүләт белән мөнәсәбәтме, менә гомумән эшмәкәрлек белән шөгыльләнү сезнең бит әле бит династия буенча да килә ул. Һәм менә ничегрәк бүген? Авырмы, җиңелме чагыштырсак әгәр дә без? Кыенрак инде. Кыенрак, но яшьләрдән дөресен әйткәндә теге аз гына битеп бара инде безнең тоже шәлшеләр. Я теге бәйли торган хатыннар инде теге өлкәнрәк уже возрастта. Яшьләренең инде эшлисе килә. Бәйли дигәндә тамашачылар аңлатып китик әле. Менә сез нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Кайчан башланган иде әлеге эш кемнәр тарафыннан? Безнең предприятиебез 99 елдан ачылды. Но официально инде 2001 елдан эшли башладык. Безнең направление шәл бәйлибез. Безнең ручной эш 86 кеше хатыннар бездә область буенча, Оренбург область буенча. Шул безнең ручной эш инде әйттем. Переработка безнең үзебезнең цехыбыз бар. Шунда вещь юабыз аны. Юабыз анда тәбездә, ирлебездә бөтен ип ясап бирәбез. Әзер сырьяны бирәбез. Хатыннарга таратабыз, шул хатыннар бәйлеләр инде. Бүген менә сорау зурмы? Сездә бит әле юнәлеш буенча инде шактый уңышларга ирештегез дип әйтеп була. Менә гомумән бүген сорау бармы һәм өр-яңадан әйләнеп кайтмыймы аңа? Мода дип әйтикме? Шәргә бит бар беренче теге һәр кешедә мөнәсәбәт башка төрлерәк. Беләсезме, безнең теге фишка дип әйтәбез, әйме? Безнең предприятие без кәҗәдән алып,
до готовой продукции дейбез инде уже шәйләр белән дә безнең бүтән логистика бар. Шуңа күрә безнең үзебезнең кулда без һәрбер шәлгә һәрбер көнне яңалык кертәбез. Шигүдә шиябез. Хәзер шәлләрнең теге яшьләрдә кызыксыну уятабыз. Көндә теге үзебезнең шушы кәсебезне саклап калыр өчен индеме Оренбург шәле бүген дә ул бик теге заманча актуаль булып калсын өчен төрле яңалыклар кертәбез. Шуңа күрә безнең шәлләребез көндә бик көндә сораулы. Һәм бу милли үзенчәлекләрне инде төп мәсьәлә итеп алганда да бик мөһим фактор бит. Чөнки хәзер барыбер югала дибез, татар телен саклау өстендә эшлибез дибез. Һәм бу бит шулай бер адым булып торадыр, миллилекне саклап калуда. Шулаймы? Беләсезме, бу безнең Оренбург өлкәсендә бу шәл бәйләү чын татар һөнәре. Чын татар һөнәре. Без инде үзебезнең предприятие тарафыннан бүгенге көнне 74 бала үзебезнең кесәбездән акча түләп укытучыларга менә 74 бала өйрәтәбез. Шуңа күрә бу шушы һөнәрчелекне саклап, милли һөнәрчелекне саклап калу бит инде. Монда беренче планда акча эшләү генә түгел, әлеге кәсепне чыннан да киләсе буынга да тапшырудыр. Булат әфәнде, менә чыннан да әгәр дә без инде шул ук милли темага кирип киткәнбез икән, продукциядә гомумән милли үзенчәлекләрне кулланып, шулай уңышка ирешү була дип саныйсызмы? Мөмкинчелекләр бүгенге көндә, конечно, бик зур, Алмаз. Ул менә Азнакай районы 19 елда проект запустил Татарский дворик. Ул проектны бик күтәреп алды безнең министрыбыз, министр сельского хозяйства. Һәм менә без аны аңладык, менә Татарстанда гына чыккан продукция түгел, именно татарлар продукциясы. Аны бит инде президент әйткәнде. Сатып алучылар, алар киләләр, менә алар точечно да әйтәләр, например. Менә шул авылда, менә шул кеше әйбер ясый. Шуны алып килә алмассызмы икән? Без барабыз, табабыз, шул кешене үй алып киләбез. Ул уже менә именно һәрбер авылның һәрбер кем нәрсә ясаган белеп торабыз. Менә шундый үзенчәлекләре бар аның. Һәм бу бик мөһим үзенчәлек, әйе. Татарстан Республикасы белән Санкт-Петербург, Ленинград өлкәсенең үзара килешүләре. Шул нигездә Азнакай районы белән Красногвардейский районы, Санкт-Петербургның үзара яңадан килешүләр төзиләр. Һәм шуның нигезендә Татарский дворик дигән тема астында базарда татар эшмәкәрләр җитештергән азыкны Санкт-Петербург кешеләренә, гражданнарына сату һәм аны өстәлгә җиткерү юнәлешендә конкрет эш бара. Булар барсы да системалы эш барышын күрсәтә һәм Татарстанның менә бу килешүләре регионнар белән татар дөньясы өчен бик тә кирәк дигәнне кат ассызлыклый. Нәкъ шулай, Альфред әфәнде, сез нинди эшчәнлек белән шөгыльләнәсез һәм шулай ук менә без бу тапшыруда бит күбрәк барыбер миллилеккә өстенлек бирәбез дип сөйләштек. Менә чыннан да миллилекне үстерүдә, ялгышмасам әле сезнең шулай гаиләдә китап мәсьәләсе дә менә бу нәкъ менә әлеге эшмәкәрлек һәм гомумән милли темаларга багышланган бар. Менә шул хакта сөйләсәгез иде. Мин үзем Диләк җимеш үстерәм Чүпрәле районында. Безнең башлап бибәргән идек, тоже үзем Казан шәһәрендә яшәп, кайтып җирләр алып, 6 гектар җирдән башлап бибәреп, бүгенге секендә 600 гектар җирем бар уже. Алмагач бакчасы зур иттереп утырттык. Кешеләрне тартыр өчен яшьләрне авыл җиренә кире кайтарырга авыр, кеше шәһәргә киткәннән соң кайтарырга авыр. Менә шул тема, конечно, бүгенге секендә бездә аның белгечләрен укытып авылга кайтарасы иде. Менә хәзер эшләргә базы зур, яшьләрнең авылга кайтасы килми. Шул тема белән менә үзебезнең аграр университет, без бүгенге секендә эшлибез аграр университет Тамбовский, Мичуринский, Тамбовский областта. Үзебезнең Татарстанның аграр университетында шундый белгечләрне укытып, садоводство именно направлениесе буенча бакчачылык кайтартырык без аларга. Ничек җәйле битәргә монда чыннан да Фәрит әфәнде, яшьләр кайтмый дибез, эшләр, әгәр дә аларга эш тудырып, тиешле хезмәт хакы түләсәң, кайтачакмы әлеге яшьләр? Әллә монда барыбер хәзер инде бөтенләй башка заман, күбрәк кеше шәһәргә тартыла, аларга барлык шартларны тудырсаң да, алар барыбер шәһәргә бару юлын карарлар микән? Заман һәрвакытта да бер, кояш үз урыннан чыга, үз урынына бата. Җир кадәре барлыкка килгән Краснодар өлкәсендә менә бу бакчачылык белән шөгыльләнәләр. Анда сез бүген көндә 1 метр җирдә таба алмыйсыз. Һәм бөтен кеше җиргә ябышып, өлкән яшьтәгесе дә, урта яшьтәге дә, яшьләре дә җиргә ябышып, үзләренең фермерлык эшчәнлеген алып бара. Алайгына да түгел, Тамбов өлкәсендә ташландык авылларны килеп алып, анда бакчалар үстереп, көзге сортларында үстерә башлаганнар. Бүгенге көндә безнең бер зур проблема бар. Әле пока җир кадри юк.
Жер қадірі болған жерде, зор шәһәрләр тирәсендә, менә без ертә Тукай районына барабыз фермерларына. Шаллык районында анда фермерлар шактый үскәннәр. Бездә булыр микән мондый Шактый күренеш? уңганнар, чөнки анда дагы Шаллык районында, Тукай районында бүген сез 1 гектар җирдәген ала алмыйсыз, анда җир бүленеше узган. Күпмедер күләмдә менә 5000 гектар җирне ташландык җир булып торган, аны торгызганнар, ягъни әкренләп кенә җир кадер барлыкка килә. Ә бит ул бүген көндә җир ул эквивалент, ул акча массасының эквиваленты. Әле без аңа төшенеп бетә алмыйбыз, әмма ләкин бу безгә бик тиз киләчәк. Ничек яшьләрне җәлеп итәргә? Бу очракта Җәлеп итүнең юлы бер генә. Төрле грантлар бар Яшьләр дибез. укып бетерде, аның милки булырга тиеш, аның йорты булырга тиеш, аның эше булырга тиеш, ул эштән ул зур файда табыш алырга тиеш. Монда бик гади сораулар һәм бик гади җаваплар. Бүген без бу әйберләрне эшли алмыйбыз икән. Бу безнең проблем. Яшьләрнең проблемасы түгел. Яшьләр һәр вакытта да тормышка, кояшка караган сыман матур итеп карыйлар. Яшьләр һәм гомумән эшмәкәрләр алдында тагын нинди бурычлар тора бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңалыклар телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы эшмәкәрләр җыенындагы без кешеләрне кунакларны җыйдык. Монда инде без әйттек, яшьләр кайтмый дип. Чыннан да эшмәкәрләр алдында тагын ниндирәк бурычлар тора икән, Альфред әфәнде? Менә бүген әле яшьләр кайтмый дип башладык сүзендә. Ул яшьләр кайтмый, хәзер без агитатив эшләр дигән шикелле алып барабыз. Без ачтык кооператив Дуанский сады дигән, андагы йөргән кешеләр үзләренә алып кайтарып, үсентеләр утыртып, үстерә башлады, чтобы кеше үзенә акча эшли уже миңа килеп зарплата кагынашамы, эш хакын алып кына китмәй, ул уже аның үзенең тагын дополнительный доходлары бар дип әйтим инде. Бу хакта без аларга булышабыз. Яшьләр бөтен шуны күреп, без үзебезнең биңгесекендә зур программалар бар бая әйттегез. Безнең республикада бик тә күп яңа программалар күп. Биңгесекендә нигә белгечләргә кайтып, институтлар, университетларын бетереп кайткан балаларга квартиралар, жилищный проблема решат диделәр. Алар белән единственное минем уемча агитатив әтиләре белән, әниләре белән күбрәк эшләргә кирәктер дип уйлыйм әле ул. Монда үзаңны да үзгәртергә дә. Чыннан да безнең тапшыруларда яшь шулай эшмәкәрләрне җыйган идек, шул грантлар турында сөйләшкәндә, грантлар бар, фатир бирәләр. Инде төрледән төрле программалар, кайтта эшлә дигән кебек, ләкин барыбер ни өчендер кайтмыйлар. Менә монда нәрсә эшләсәң дә барыбер бүген заманасы шундый микән инде аның, Фәрит әфәнде, нәрсә дип уйлыйсыз? Яшьләргә килгәндә, яшьләр бүген күбрәк алар сатып алу һәм сатып җибәрү өлкәсендә үзләрен табырга мөмкиннәр. Бу IT технологиялар, андый проект бүген менә безнең түгәрәк өстәлдә яңгыраш тапты һәм бу яшьләргә кызыклы. Икенчесе эш юнәлешләре. Бүген көндә татар авылларында эш юнәлешләре борынгы традиция буенча 5-6 юнәлештә генә бара. Ул йөзләгән юнәлештә булырга тиеш. Һәм яңа технологиялар юнәлеше, модернизация юнәлеше. Моны фақат яшьләр генә эшли ала киләчәктә. Чөнки аларның белемнәре һәм бүгенге IT технологиялар белән эшләтүе андый мөмкинлеге яшьләргә генә аша. Шуңа күрә без яшьләр кайтмый дибез икән, бүген көндә яшьләрнең авылда милки юк. Шуңа күрә алар кайтмыйлар. Милки булган кеше менә мен Фаил әфәнде белән Альбина ханымны беләм, аларның балалары, әтиләре дә эшләгән булган бу юнәлештә. Хәзер балалары укыйлар бу юнәлештә. Нәрсә дигән сүз? Бу яшьләр киләчәктә әтиянисенең бу бизнесын эшен дәвам итәргә хыялланалар һәм шушы юнәлештә хәрәкәт итә дигән сүз. Бәлки безнең кунаклар күк фанатик булырга кирәктер. Менә төрледән төрле бит инде сез дә эшләр алып барасыз, Рим ханым, 5 авылны берләштереп эшләр башкарып. Менә шул хакта да сөйләп китсәгез. Безнең хәзер үзебездә студентлар практикага кайта. Безнең хәзер үзебезнең хушалыкта специалистлар бар да высшее образование белән. Алар безгә кайтырга тотындылар, чөнки без аларга специалистларга мөмкинчелекләр күп бирәбез. Аларның ятып йотларга урыннары, ял итәргә урыннары. Шуңа күрә безгә хәзер Казаннан үзебезгә специалистлар кайтырга тотынды. Менә ниндирәк проектлар башкарасыз? Сез бит инде бары тик менә шул эшмәкәрлек эшчәнлеге белән генә чикләмисез, беләмчә. Нәрсәләр эшлисез тагын? Менә без монда бит әле төп тема нәкъ татар авыллары һәм татар эшмәкәрлеген үстерүдә тора. Менә сез бу юнәлештә нәрсәләр башкарасыз? Без техникаларны алабыз.
Ondan соң Мәскәү белән эшлибез, бездә элитный семинарлар белән эшлибез. Безнең элитный семинарларыбыз күп, шуңа күрә без ул семинарларны бәядән сатканга күрә безнең чыгачагыбыз бар. Шуңа күрә яшьләр сыкланып кайталар. Хәзер бар да безгә кайтырга уже заявлениелар, менә 5 егет безгә кайтасы килешкә. Кооперация темасы ул бүгенге көннең таләбе, һәм мин уйлыйм, менә регионнардан дагы балаларыбызны Казанга китереп укыту юнәлешендә, шушы фермерларның балаларын китереп укыту юнәлешендә эшләр башлап җибәрдек, һәм кооператив институтының менә бу майданчыкларны һәр вакытта да үзләренә чакырып алу юктан гына түгел. Ул яшьләргә өмет баглап эшләнгән эшләр. Фаил әфәнде, менә ниндирәк бурычлар куела һәм проблемалы яклар күп бит. Менә җыен барышында нәрсәләргә басым ясарга тырышасыз. Монда һәркемне ишетергә дә кирәктер әле һәм күпмедер дәрәҗәдә шишу юлларында эзләргә. Менә сез ниндирәк тәкъдимнәр белән килдегез дип әйтикме бу җыенга? Ну, без инде шул үзебезнең теге эшләгән эшне инде күрсәтергә, сөйләргә инде нәрсә белән булышабыз инде. Шул проблема була инде ул. Сөйләдек же моны теге яшь балалар белән дә проблема. Ну, барыбер тырышып ятабыз инде. Өйрәтәбез. Кушабыз. Бу нәрсәдән килергә тиешме? Гомумән балаларга кайчан өйрәтә башларга кирәкме? Сеңдерергә башларгамы? Ул ниндер теге талант булырга тиешме кешедә эшмәкәрлекне алып бару өчен? Сез ничек уйлыйсыз? Юк, инде гаиләдә ул теге тырышлык, әтиәнинең тырышлыгын күреп, нәтиҗәләрен күреп, шул балалар тәрбиядә үскәнгә күрәдер ул. Теге үз оңнары белән, ул бит менә без баланы, син менә барасың, шунда укыйсың, безгә кайтасың эшкә дип әйтмибез бит аны. Ул бит үзе, әти менә мин шунда барасым килә, менә кайтам, сезнең нигезне тагы да үстерәм, үзебезнең шушы предприятиене үстерәм дип йөри бит ул бала. Шуңа күрә ул шул тәрбиядәндер инде ул. Мин монда эстәр идем. Фаил әфәнде белән Альбина ханым, алар борынгы Оренбур ягындагы татарлар да сакланган традициялар дәвам итүчеләр. Кайчандыр бу якта бер туган Хөсәйновлар шушы юнәлештә эш алып барган булганнар. Һәм алар Европага кадәр сәүдәшләре белән чыкканнар. Һәм инде әйтергә кирәк, бүгенге көндә Оренбур өлкәсендә менә милләттәшләребез менә шушы тире җыеп күн эшкәртү, менә шушы Оренбур шәлләрен бәйләү, һәм халыкка сату юнәлешләрендә эшләр баралар икән, һәм фабрикалар төзергә шушы юнәлештә хәрәкәт итәләр икән. Бу күрсәтә, алар безнең социаль җаваплы кешеләр. Бу авылда кешеләргә эш бирү дә, андагы Аккалфак юнәлешендә менә Альбина ханым җәмәгатьчеләр бара, ул тәрбия юнәлешләрендә саклап калу, андагы мәктәпләр, андагы татар теле, андагы безнең рухыбыз, мәчетләребез, Оренбур ягында зур тарихи катлам ята. Һәм алар бу эшне бүген чын күңелдән дәвам итүчеләр. Шул эшмәкәрләр, меценатлар да әлеге эшне алып барырга тиештер инде. Менә татар телен үстерү буенча бигрәк тә Татарстаннан читтә булган һәм бу мисалда аңлашыла, сез бик зур эш башкарасыз, ләкин барысы да башкара микән? Һәм монда бит тагын бер мөһим фактор бар. Ярый, анда мәсәлән авылда туып үскән, ул кире авылга кайтып эшләргә мөмкин. Ләкин бит әле кайбер кешеләр бар безнең шундый очраклар Казаннан килеп тә, мәсәлән, яисә башка шәһәрләрдән килеп, авылда төпләнеп, әгәр дә аңа шартлар тудыралар икән, менә бүген нәрсә этәрә андый кешеләрне һәм ниндирәк алар алдында менә бу яңа юллар ачыла дип әйтик инде. Булат әфәнде, сез бәлки җавап бирәсез. Шәһәрдә кеше тора да күпмедер вакыт. Уйлый, карале. Монда бөтен нишаларда могут еще быть заняты. И яңадан кайтым әле авылга, шундый направление бар икән, аны үстерер өчен шартлар да бире бар бит инде. И шортлар булганда нигә үстермәскән? Әле IT технологиялар турында да әйттеләр. Менә авыл хуҗалыгында шулар бит алар кулланып була һәм ниндирәк яңа мөмкинлекләр ачыла икән шул авыл хуҗалыгында. Пандемияда бит безгә күрсәтте IT технологиялар, менә шул ук татарский дворикта да доставка мәсьәләсе бик килбасты, и менә шуның юнәлешендә бик зур эшләргә була. Бик зур эшләр. Менә шәһәрдә дә, Казанда да, даже авылда да. Бүген нинди юнәлешләр популяр аеруча? 16 елда мин үзем Казан шәһәрендә яшәп, әлдә яшәп торам, авылыма кайтып эшлим. Анда шул үземнең нене оештырып бердем. Ул мин монда эҗюктан китмәдем, эшем бар иде минем монда. Әйбәт эшем иде, туган як барыбер үзенә тартып, шул бинги секендә инде бик безнең размер үзебезнең чүпрәле ни өчен мин хуҗалыгыбыз җиләк
жеміс хуҗалыгы дип әйтмим. Потому что минем направление бер төрле, минем терлекчелек түгел, башка игенчелек түгел, җиләк җимеш, алмагач бакчасы кайтып эшләп була. Бүгенге секендә безнең Россия рынкысы дип әйтимдә, рынок безнең буш, үзебезнең җиләк җимешләр үстерүдән 15% гына үзебезнеке. Һәм бу юнәлеш буенча шулай ук алып барырга булады. Мен сезне нәрсә этәрә бу эшне башкарырга? Бу электән килгәнме? Сез балачактан моны турында уйладыгызмы? Әллә инде яшәү дәврендә һәм барыбер җан тарта дип әйтәләр бит әле, шулмы? Дөресрәк шул, наверное, потому что ян тарта, җир тарта, туган як тарта, ул мин монда 95-тә килгән, 95-нче елда 1900-дә анда 25 елдан соң барыбер кайтып китеп берим, мин күрәм кешеләр эшләр, ничек кемдер эшли. Уйлаган уйларым, менә Ходай Тәала китереп чыгарды шул мин уйлаган җирләрне, Ходай Тәала бирде. Безнең җитәкчеләр, район җитәкчеләре каршы килмәделәр, шул җирләрне бүлеп бирделәр. Пай җирләрен алдым, аннан соң шулай итеп зур итеп башлап бирдек. Рима ханым, җыен нәтиҗәләре буенча нәрсәләр көтәсез? Шулай үз алдыгызга бит максатлар куеп килгәнсездер. Җыен нәтиҗә, монда максатлар куеп килдек, күп кешеләрне күрдек, менә күп кешеләрдән үрнәк алдык. Безгә кайткан эшләргә, сөйләргә сүзләр дә булды, эшләрне дә күрдек. Шуңа күрә үзебезнең, безгә инде кеше кирәк димим. Безнең бөтен специалистларыбыз бар, яшьләр безгә кайтасы килә, безнең хуҗалыклар кичле, шуңа күрә мин ул турыда проблемам юк. Ә монда күп кешеләрдән үрнәк алдым. Менә аларның эшләрен кайтып сөйләп, алар кебек яшәргә тырышабыз. Һәм үзара да тәҗрибә уртаклашасыз. Монда элемтәләр дә бит әле. Ул бизнес өлкәсендә барыбер бер-беренә күрешү һәм ялгыш кына очрашу да, мәсәлән, инде үзгәртеп җибәрергә мөмкин ул. Бик тә күп бирә ул. Моңа да аерым зур игътибар бирергә кирәктер. Менә сез киләчәк ничегрәк күрәсез? Эшмәкәрлекнең, бигрәк тә татар авылларының бу юнәлештә киләчәген. Киләчәге нәрсә дип әйтим инде? Татар авылларының киләчәге бар. Чөнки хәзер бөтен кеше сыйфатлы, үзенең тормыш көтәргә сыйфатлы дәрәҗәдә тели. Шуңа күрә менә авылларга ни өчен кайтабыз? Менә минем иремдә ул Оренбург өлкәсендә туып үскән бала. Мин татар авылыннан туып үскән бала. Ул менә 200 километр ул бит инде булай гына авылда үзенең хуҗалыгын ачып йөрмәйме? Бу бит инде теге җаның теләгән, сыйфатлы тормыш теләгән, шуның өчен инде һәм инде татар авыллар сакланып калсын дип миңа калса татар авылларының киләчәге бар. Фәрит әфәнде, җитәкчелек тарафыннан ярдәм бармы һәм гомумән менә бу татар авылларының эшмәкәрлеге чәчәк атуында нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Беренчедән, беренче сходтан, беренче җыеннан ук Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич үзе килеп, катнашып, барсында күреп, һәр җыенда чыгыш ясап, бу юнәлешнең бик кирәклеген ассызлыклап әйтеп китә. Икенчедән, бу татар эшмәкәрләре алар меңләгән, һәм алар барсы да Татарстанга килергә телиләр. Чөнки Татарстанда бик яхшы үрнәк алып китергә була. Татарстанның үсеше аркылы рухланып китергә була. Һәм өченчесе, бу татар эшмәкәрләре һәр берсе үз төбәгендә алар татар мәдәниятенә, татар теленә, татар рухына, татар яшәешенә өлеш чыгаручылар, игәнәчеләр. Тагы йомгаклап шуны әйтәсем килә, таяну ноктасы, татар бергә булганда гына, бердәм булганда гына, үз тормышын үзе оештырганда гына аның киләчәге бар. Ул таяну ноктасы. Иң мөһиме, татар авыллары үсештә булсын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.